Кайнар сәлем барыгызга да яраткан телевизор караучы дусларыбыз. Елмайып, шатланып сәламлим сезне мин, Алия Мөбәрәкова. Сез ТМТV каналын карыйсыз һәм әлеге мизгелдә яшьлек тавышы тапшыруы старт ала. Күп сүз, шүп сүз. Матур гына әйтеп әйткәндә, вакытны сузмыйк, башлыйк. Көзге моңсу көннәрдә беләсезме, якын кешеләрегезнең кәефен ничек күтәрә аласыз? Әлбәттә, аларга матур, җылы сүзләр әйтеп. Мисал өчен, чираттагы композициядагы сыман «Кадерлем» дип елмаеп эндәшергә мөмкин. Нәкъ менә Рамилә Хәйретдиновларның клибында сыман. Карыйбыз. Yüreğimde sihirli aziz yaram. Kanlar bilen yüreğime simit giyip küresin. Suyu dolu canlar onu köklerge ışırasın. Halim, in kaderli güz nurum. Yüreğimde dürlerinde sihirli aziz yaram. Halim, in kaderli güz nurum. Yüreğimde dürlerinde sihirli aziz yaram. Şişme gibi urgalıp tuğulup tırsın. Köngüldeki külberler talpırıp ışıp tırsın. Halim, in kaderli güz nurum. Yüreğimde dürlerinde sihirli aziz yaram. Halim, in kaderli güz nurum. Yüreğimde dürlerinde sihirli aziz yaram. Yüreğimde dürlerinde sihirli aziz yaram. Yüreğimde dürlerinde sihirli aziz yaram. Искиткеч матур киемнәр, чибәр татар кызлары, булар барысы да чираттагы клипта. Раил Гизатуллинның милләт парварлар җырын тыңларга әзермесез, җәмәгать? Алайса карыйк һәм тыңлыйк. Кай тарафта торсак та без, нинди хәлдә булсак та без, чит иткәнне тойсак та без, югалмадык. Татар дигән данабыз бар, татар рухлы каныбыз бар, телебез бар, җаныбыз бар, югалмадык. Tatar
Ятсаларда, ялкын утка яксаларда, тапласалар, саксаларда югалмады. Татар дигән данабыз бар, татар рухлы каныбыз бар, телебез бар, жаныбыз бар, югалмадык, югалмабыз. Татар дигән данабыз бар, татар рухлы каныбыз бар, телебез бар, жаныбыз бар, югалмадык, югалмабыз. Усаларда туган җирдән айырганда безне диннән, ваз кичмәдек туган илдән югалмадык. Татар дигән данабыз бар, татар рухлы каныбыз бар, телебез бар, жаныбыз бар, югалмадык, югалмабыз. Татар дигән данабыз бар, татар рухлы каныбыз бар, телебез бар, жаныбыз бар, югалмадык, югалмабыз. Югалмадык, югалмабыз. Югалмадык, Клипларда мәхәббәт тулы сюжет линияларын аеруча яратам мин, дуслар. Өстәвенә биредәге җырларны шибәр егетләр башкарса, үлеп китәм. Илшат Хамадиевны каршы алыйк. Игътибар экраннарга. Алмаз. Азын сөзінің қысқасы. Марсель, әйде хәл итәбез моны. Марсель, минем танышларым бар, әйде хәл Юк, итәбез. барып қайтам. Өпкәләтү жиңел, кичеруе авыр, кайчагында мөмкин түгел. Айрылулар жиңел, кавышулар авыр, кайчагында мөмкин түгел. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда айрылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Жиңел, тугрылык авыр, кайчагында мөмкин түгел. Алдаулары жиңел, ышандыру авыр, кайчагында
шағында, ой шағында мүмкін түгел. Қиялны жиміргәш, жанарны киміргәш, сен миңа, мен сиңа бір кім түгел. Юлларда айрылғаш, қанатлар қайрылғаш, сен миңа, мен сиңа бір кім түгел. Жанарны киміргәш, сен миңа, мен сиңа бір кім түгел. Юлларда айрылғаш, қанатлар қайрылғаш, сен миңа, мен сиңа бір кім түгел. Юлларда айрылғаш, қанатлар қайрылғаш, сен миңа, мен сиңа бір кім түгел. Бу дөньяда мәхәббәт булмаса, нишләр идек микән без, дуслар? Күз алдына да китерү кыен. Яратып һәм яратылып яшик. Мәхәббәт турында матур җырлар тыңлыйк. Зәңгәр экраннарда Радик Шәрәфиев. Сизем, мин дә сине сөям. Кара минем күзләрем, алар синдә генә. Алар юк, алар безнең сөю янар. Син бирәсең канат, кара мине ярат. Ярат мине ярат, күзләремә кара. Син минеке, мин синеке, ярат мине ярат. Ярат мине ярат, күзләремә кара. Син минеке, мин синеке, ярат мине ярат. Чәчәреңнән мин акылдан язам, татлы иреннәрдән сагынудан янам. Берни әйтмәм миңа, барысын да беләм, бары сиңа, сиңа сөю бүләк итәм. Ярат мине ярат, күзләремә кара. Син минеке, мин синеке, ярат мине ярат. Ярат мине ярат, күзләремә кара. Син минеке, мин синеке, ярат мине ярат. Синең янарыңда, хыяллардан янам, мин сине яратам. Безнең сөю чиксез, мин беркемдә синсез. Син минем галәмем, син минем гомерем. Ярат мине ярат, күзләремә кара. Син минеке, мин синеке, ярат мине ярат. Ярат мине ярат, күзләремә кара. Син минеке, мин синеке, ярат мине ярат. Ярат мине ярат, күзләремә кара. Син минеке, мин синеке, ярат мине ярат. Ярат мине ярат, күзләремә кара. Син минеке, мин синеке, ярат мине ярат.
сөендірә, башкалабыз Казанга багышланган матур җырлар артып тора. Чираттагысы Миләүшә Рамазанова башкаруында булыр. Игътибар экраннарга. Буйлап киң танылды, мәхәббәтле данлы Казаным. Бай тарихлы серле Болгар иле, Ак мәчеттән яңгырый азаным. Мәңге яшә нурлы Казаным, сөемле манарасы нур бирки Казаныма. Күп милләтле горур халкым дус яши ватанымда. Яши ватанымда, сөемле манарасы нур бирки Казаныма. Күп милләтле горур халкым дус яши ватанымда. Дус яши ватанымда. Илһам бирә синең табигатың, изге җирдә туды моңнарым. Тукайларың сәйдәшләрең белән, дан казанган горур ватаным. Мәңге яшә нурлы Казаным, кара алтын ятмаларың, чишмәләрең, кырларың. Сиңа атап нурлы Казан туды моңлы җырларым. Туды моңлы җырларым. Чәчкәләргә күмелеп яшисең, газиз туган йортым Казаным. Киләчәгең матур булсын иде, тал бишегем җылы кочагым. Мәңге яшә нурлы Казаным, сөемле манарасы нур бирки Казаныма. Күп милләтле горур халкым дус яши ватанымда. Дус яши ватанымда. Сөемле манарасы нур бирки Казаныма. Күп милләтле горур халкым дус яши ватанымда. Дус яши ватанымда. Дус яши ватанымда. Иске Барыш авылының матур күренешләре, табигате, кешеләре нәкъ менә чираттагы клипта. Шуңа күрә Булат Закиров башкаруындагы композицияне тыңлыйк.
Хит парадыбыз катнашучыларын, яшь, дәртле башкаручыларны барлап алыр вакыт җитте. Кем кайсы баскычта иде, хәзер искә төшереп узарбыз. Кадерлем, кадерлем, иң кадерле күз нурым, йөрәгемнең түрләрендә синдер әгәзиз ярым. Татар дигән данабыз бар, татар рухлы каныбыз бар, телебез бар, җаныбыз бар, югалмадык, югалмабыз. Ялгыш кимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Ярат мине ярат, күзләремә кара, син минеке, мин синеке, ярат мине ярат. Ярат мине ярат, күзләремә кара, син минеке, мин синеке, ярат мине ярат. Сөембик яман арасы нур берки казаныма, күп милләтле горур халкым дус яши ватанымда. Йөрәгемдә тулы сары сагыш, кырларында шаулый алтын арык. Дуслар, үземнән чыгып әйтәм, Алия исемле кешеләр бик тә чибәр, уңган булган, үтә дә сәләтле була. Ышанмасагыз, карагыз, адашым сүз сиңа. Сынатма, яме? Яратсак та сагынсак та бер-беребезне, язмыш айырып газаплый күңелебезне. Әйтеләсе сүзләр калды күрешсәк иде, шул кадәрле сагындым бит сагындым сине. Телефон элемдәләре басмый сагышны, һәр көн саен ишетсәм дә синең тавышны. Ничек булса да күрешик вакытны сузмый, бер-беребезгә бирешкән вәгъдәне бозмый. Телефон элемдәләре басмый сагышны, һәр көн саен ишетсәм дә синең тавышны. Ничек булса да күрешик вакытны сузмый, бер-беребезгә бирешкән вәгъдәне бозмый. Сиңа җылы хатлар язам телефонымнан, тәүлек буе чыкмыйсың бит минем уемнан. Кирәк түгел бүләкләрнең миңа затлысы, килә бары гомер юлын бергә атлыйсы. Телефон элемдәләре басмый сагышны, һәр көн саен ишетсәм дә синең тавышны. Ничек булса да күрешик вакытны сузмый, бер-беребезгә бирешкән вәгъдәне бозмый. Телефон элемдәләре басмый сагышны, һәр көн саен ишетсәм дә синең тавышны. Ничек булса да күрешик вакытны сузмый, бер-беребезгә бирешкән вәгъдәне бозмый. Телефон элемдәләре басмый сагышны, һәр көн саен ишетсәм дә синең тавышны. Ничек булса да күрешик вакытны сузмый, бер-беребезгә бирешкән вәгъдәне бозмый. Телефон элемдәләре басмый сагышны, һәр көн саен ишетсәм дә синең тавышны. Ничек булса да күрешик вакытны сузмый, бер-беребезгә бирешкән вәгъдәне бозмый. Телефон элемдәләре
барлык җырчының да нинди позициядә икәнлеген ачыкладык. Матур җырлар тыңладык, шәп клиплар карадык. Хәзер исә саубуллашыр вакыт килеп җитте. Сезнең белән бүген мин Алия Мөбәрәкова булдым. Киләсе очрашуларга кадәр хушыгыз.